Зәйдә медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бу уңайдан тантана балалар музыка мәктәбе сәхнәсендә узды. Тамаша залында гомерләрен кеше сәламәтлеге сагында торуга багышлаган йөзләрчә табиб, шәфкать туташлары, ветеран хезмәткәрләр, ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре утыра. Бәйрәм кунаклары арасында еллар дәвамында тәҗрибә туплаганнары да, әле бу системага яңа гына аяк басканнары да бар. Тәбрикләү сүзләре исә барысы өчен дә яңгырый. Сез медицина хезмәткәрләре, кеше гомерләре, кеше сәламәтлеге сагында торасыз. Табиб һөнәре заманча белем, югары фидакарлык һәм иң югары кешелеклелек сыйфатларын таләп итә. Зәй үзәк район хастаханәсендә сайланган һөнәрләренә Гиппократ антына тугры булганнар гына эшли дип ышанам. Намуслы хезмәтегез, үз-үзегезне аямыйчы район халкының иминлеге һәм сәламәтлеге турында кайгыртуыгыз өчен ихлас күңелдән зур рәхмәтләр сезгә. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан медицина хезмәткәрләрен үзәк дәвахана баш табибы Айдар Фатыхов та тәбрикләде. Рәхмәт сүзләрен ирештерде. В этот непростой постпандемийный период мы продолжаем напряженную борьбу за здоровье населения нашего района и города. Это еще одна возможность оценить пройденный путь и поблагодарить коллег за каждодневный созидательный труд. Награждаются Лисовова Светлана Федоровна, врач функциональной диагностики, отделения диагностики. Сәхнәгә бер-бер артлы медицина хезмәткәрләре бүләкләнүгә чакырыла. 50-гә якын хезмәт алдынгыларына Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы, район башлыгы, башкарма комитет җитәкчесе мактау грамоталары тапшырылды. Тантана район үзешчәннәренең матур чыгышлары белән үрелеп барды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.